Гражданский брак, яғни рәсми тіркелмеген никах түшіншесі енді ғадәти көрінішке өріліп бара. Еш парлардың шушы рәушілі қауышулары қойсы йоқтан оңайлы, ә қойсы йоқтан юк. Эфирда Тойону нұқтасы тапшыруы. Хайырлы кеш, исәнісіз. Хайырлы кеш, мұхтарым қонақлар, алда яңғыраған фикірге қорашығызны түймелер ұша жеткіре аласыз. Қызылға басып келішмеу көзіне, ешілге басып келішу көзіне ауық нейтралитет, бетарафлық белгісі. Бүгін мына шундай теманы оларға болдық. Нихаят деп айтегенде, чөнки жәмғиятте әлігі көрініш бар. Әмі аны ауыз ашып, әйтірген шектір күні кілмеген. Көрінішке салышамыз еді. Әйе, мұна мен назым абы, неші көлесіз. Жәмғайатта мұна шы рәсми тіркелмеген никаққа деп әйтегенде, гражданский брак деп әйтәлер. Жәмғайатта мұна бүгін күнде қораш нендей? Әлі емшарды мұ қораш? Нормаға үйлендейін. Біз бір уақытта нормаға үйлендіреміз. Башта ақ уақ келеміз, бірінші күнге есіміз кеткен болғаннан соң, көбірек таралған сайын нормаға үйленеді. Қабыл ете бастаймыз, диндан тыла, әхлақтан тыла, закондан тыла, шуңа көре матбуғатта тырышқандыр енді. Ә бәлке замана өзгергеш, никах формасы да өзгерге тиіштір? Ахлак өзгергеш деп айтуға керек. Замана әлбетте өзгере, замана артынан бар шабушы, бар өзінің ғана қибласын біліп тұрушы кішілер, шуңа көре ахлак өзгергенін күтемін мен өзіме. Өзі келешмейсіз бе? Жоқ, мен назым абай, мен сізім білен ғумен келешмей, чөнки мына өз тәжірибемнен де шығып әйте алам, бұл норма түгел, керісінше маған ниндір мораль яқтан тискәрі тісмірлер алған көрініш бұларға қарайлар, аны қабыл ете алмайша жәмғият. Гәрше біз алдыңғы илләргә якын айырға тырышсақ та, мына мәсәлән үз тәҗрибәмнән дә чыгып әйтә алам, әгәр дә мин тиге әйтәм икән, мин рәсми теркәлмәгән никах белән яшим дигәч, шулаймыни, син язылышмыйча яшисеңмени дигән мен шундый сүзләр ишетәм. Алдыңғы татар яшьләреннән ишетәм мин бу сүзләрне. Ә инде ауыл яшьләреннән нәрсә ишетергә була? Менә әхлак үзгәрә башлаган кешеләр әйтәләр аны Луизага мен калса. Миңа калса, менә сезгә никах куелган икән, инде законлаштыруның кирәге юктыр да кебек. Чөнки мәсәлән мин туйлар үткәрүче кеше буларак, ах вак килеп, бишәр йөз мең түгеп, аны әти-әнисе эшләгән акчаны түгеп, зурлап туй үткәреп, аерылышуга караганда, никах укытып, Худай каршысында бер нинди гынахың булмыйча яшисез икән, бу бик яхшы, моның нәрсәсе нәрсә? Шулай тынычландыралар кешеләр. Шулар бик аз. Хөрмәтле җәмәгать, никах дигән сүз бөтенләй булырга тиеш түгел. Чөнки монда брачный контракт дип әйтәсез бит. Ул гражданский брак. Брачный контракт ул бары тик милеккә кагылган әйбер генә. Ну, гражданский брак, ну, брак үйләнеш бит инде. Үйләнешү дигән сүз бар. Димәк, үйләнеш, үйләнеш килешүе булырга тиеш бу. Үйләнеш килешүе булырга тиеш. Менә бу никах дигән сүзне, никах бит ул ритуал гына, дини ритуал ул. Кеше үйләнешә, ул никахсыз да яшәргә мөмкин. Моны төрле сүз белән әйтсәң дә, ул кешеләр, димәк, җитлекмәгән ЗАГСка барырга. Зөбәйдә ханым, әйе, аңлатып китегәле моны. Җитлеккән, ул җитлеккән. Нәрсә ул? Кешеләр бит моны гражданский бракны төрле шамышлар. Рәсми яктан брак дигән әйбер, никахка керү дигән әйбер, рәсми рәвештә никахка керү дигән әйбер ул кешеләрдә ир һәм хатынның бурычлары һәм хукукларын рәсми рәвештә теркәп, аларны закон кысасына кертү дигән сүз. Юк, мин синдә идеал вариант. Башта никах укытып. Идеал вариант түгел, бу нормаль вариант дигән. Никах укытып, бер идеал вариант. Бу бердән бер вариант. Бу бердән бер вариант бүгенге өчен барлыкта безнең законнар кысасында бу бердән бер вариант. Бу бик идеал булыр иде, әгәр дә шулай итеп кушылып торучылар соңыннан бірінші әйел өткеннен соң милек жиып тігіләй былай келіп біткеннен соң айырылышып кетіп, аннан соң сот жолында ермәсәләр. Менә ул булыр ди идеал вариант. Башта хис. Менә мин идеал вариант минем әтием белән әйме тиз генә әйтеп үтәсем килә. Алар 26 елда никахка кирип, 48 ел буе әтием вафат булганчы бер файда теркәлмичә яшәделәр. Без 6 баланы әти исеменә язып баргандар ал сайтына. Менә ул идеал вариант. Ул вакыт өчен яраган ул. Ул вакыт өчен яраган. Ләкин ул вакытта милек бүлү юк иде, ул вакытта шәхси милек юк иде. Ул теге кеше үзе кеше булмаса, аны бер инде законда тота алмый. Кешенең үзенең ишендә кеше бу бит инде сез дөрес юнәлештә алып бармыйсыз. Әти нигез яшәгәннәр алар. Алар яшәгән, алар кайсы вакытта яшәгән? Алар яшәгән. Алар яшәгән. Тагын бер нәрсә бар. Мин язылышмыйча тору дип әйттек без аны, әмма әнишәп никах язылышмыйча тору мен ел, миңа калса никах вакытында миңа язып, мәсәлән, бирделәр киләге. Ул шулай ук язылу дип алмый. Мин мисын. Бу әсми рәвештә никах вакытында сиңа бирәләр икән, әгәр дә аның юридик кеше юк икән, ул мәсәлән никах вакытында бирелгән
кайгаз нерседер болырға мүмкін бе? Бір нерсеге де бір нинди кайгаз әті ол кайгаз біля қой әтілесе шында бараласыз, ол сізге бір нинди хокуқ та бір нерседе. Демек бұл біздің тұрышландыру үшін Никах ул Аллах Субханава Таля тарафыннан ике бенденең кавышу дигән кавышырга ният кылган мәгънәне аңлата. Менә мәхәббәт дип әйттегез. Мәхәббәт турында сүз бара. Мәхәббәтне кем бирә кеше йөрәгенә? Сез аны уйлап чыгара аласызмы? Үзегезне йөрәккә кертеп яки чыгару аласызмы? Аллаһ Раббыбызның ярдәменнән башка. Һәм әле һәрбер кеше эгоист булырга тиеш түгел. Син хәзер үз турыңда гына сөйләдең. Бит гаилә дигәч менә бу теркәлмәгән гаилә диябез инде. Балалар туа. Ә балаларның нинди хокуклары? Син әни, ялгыз әни буласың. Балаларның хокуклары саклана. Менә мин хәзер сезгә кушылып китәм, моны аңлап торсыннар. Балаларның хокуклары нинди никахта торганмы, тормаганмы? Гражданский никах дип әйттегез, мулла укыган никах белән генә торганмы? Яки рәсми никахтамы? Аларның хокуклары беренче юридик хокуклар турында, баланың әтисе булу турында әйтәм. Ул бит алар хокуклар барсын, ул хокуклардан башка. Бала менә сөйләп күрсәтегез әле бер мисал белән, нинди хокук турында безнең җәмгыятьтә. Менә хатын аңлатып китсәгез иде, монда бит әтисе, әгәр дә үз баласын бу минеке дип яздыра икән, димәк аның атасы бар. Ул инде руш әйтәләр, мәсәлән, аны яздырып икән судка бара да, ДНКны үтә дә, яздырып куя судка. Ә алай да була. Менә шундый вакытта яшибез. Әбит ул кабул итмәсә, ул бала белән аралашмаса, килмәсә, баланы балам дип әйтмәсә. Мин хакта торучы аталарым да аерылып киткәннән соң кабул итмәгәннәре айрылышканнары алар белән аларның төрле сәбәпләре була. Әмма ләкин алар бала никахта туган була. Ул әтисе рәхмәт Раила ханым. Мин мендә шул хаманда шул терминология интем. Кайтып-кайтып сөйләмә дидегез, әмма ләкин кайтмый булмый. Нинди рәсми никах? Рәсми булмаган никах, рәсми никах бармы ни ул? Ул никах дигән сүзе монда булырга тиеш түгел. Монда икенче сүз кирәк. Үйләнеш булырга тиеш бу. Ну үйләнеш шул булса, аның үйләнешме? Ул брак. Без бит шуның турында сөйләшәбез. Үйләнеш ул брак. Брак нәрсә? Бер никах ул бер икенче нәрсә. Рустам абый, карагыз әле, менә монда ике яклы карарга була. Рәсми теркәлеп яшәргә була, теркәлмичә яшәргә була. Менә шулай итеп аңлатыйк. Менә сез булай да яшәп карагансыз, булай да яшәп карагансыз белүемчә. Менә бармы? Мин һәр вакыт шулай үзгәрәме? Булай да яшәп карамадым, алай түгел, мин гел менә булай гына яшәп карадым. Шулаймы? Никах белән, ЗАГС белән, менә минем икенче хатын балаларның әнкәсе, ул әле һаман да минем никах буенча хатыным, мин аңа талакны әйткәнем юк. Ул әйтә, төкерәм мин синең ниңә дигән формада әйтә. Әлбәттә кычкырып әйтмий ул аны. Менә бүтән ирләр белән яшәп ята.
Ну, тогда вы знаете, что это не бар быть инде ресми реуште. Еще хотану. Еще хотану. Хофиты змеи. Вот алды минда хазар. Минда гебер срау бариме. Сизей тигас мне минем турнда и тапки тигас има. Мне бу кагаз минем гайлемне нишек сакалап халала. Мне кагаз нинди дир кагаз минем гайлемне нишек сакалап халала. Хазрей тем. Мне закс кабаралар бит. Анда бит эйтик эдем баласы иркшине эйтем инде. Ул узистине жоаплалык нала. Официал ревиште. Ул Аллах тагала каршында жоаплылыкны алсын. Никахта Аллах тагала каршында ала. Без битинде теркелген нейте без. Никах турында да, хам инде ЗАГСКА бару турында да. Мене икисин де мен сизге айтып китем. Никахта ул битинде вагде бире. Ант ите. Мене үзенин никахын сакларга, үзенин айтек никахын алып барыга, хам инде никахны тәкмин итүче булырга деп. Мене шул сүзе булырга деш. ЗАГСТА нәк шулай ук, шулык система саклана. Хәм инде ул вәгъдәле. Но монда гарантиялар бар, димәк, закон каршында ант итте дигән сүзгә әйтә. Бу бәлки кешеләрнең бәлки җаваплылыкны алудан куркудан барлыкка киләме нәрсә моның сәбәбе? Юк, бу әлбәттә егетләр өчен уңай вариант, Венера. Әлбәттә бу хатын-кыз өчен түгел, егетләр өчен уңай вариант. Әгәр дә инде ирең сиңа гражданскийны тәкъдим итә икән, димәк ул сине хөрмәт итми дигән. Мин димәк ул синең яратуы җитеп бетми. Ул үзен үзенә дә ышанмый, сиңа дә ышанмый. Соңгы тукталыш дип уйламый. Бәлки әле тагы да яхшыраклар очрар дип уйламый. Бу егеткә шикләнеп карарга кирәк, хатын-кызга бу очракта. Менә әлбәттә идеал вариант никах, аны нәрсә уйлыйк, хәзер белербез Миңназым абый рекламадан соң. Татарстан Яңғазыр каналында таяны нұқтасы тапшыруы. Бүгін біз рәсми болмаған никах турында сөйләшәбез. Менә Миңназым абый, иң қызған уақытында қалдық. Әмә иратларның өз үстінен жауаплылықны аласылары келмей, иратлар үшін генә оңайлы деп әйтте. Келешәсезме сез? Келешәм, келешәм Ләйлә белән, әлбәттә, шуннан да рәхәт бит инде. Бірінші жауаплылық юқ. Бардың мынсына, туйдың да мынсына, киттің мынсына. Туйғанша еш вақытында, мен шул өзінің кішің барлық вақытында жерейсің де жерейсің, аннан сонғын ансы екенші мәселе. Лекен жемағат, мұнда мен бір ашықлы күртуіне сұрайын. Мен өстәмі фәнді дейтті, еме? Илерін үші деп етеуіз біз арны, язылы үші деп етеуіз ме? Татарда ол илерін үшкен деген сөз шыннан да, ол дин бойынша никах ұқытып илерін үшкен ме, иленген деп етеді. Татарда жемағат тұралар деп етеді, тұралар екен алады сейлер. Бүгін ауылларда құлақ салсағыз, татарның әзгене тісімер бар. Алар тұралар екен, иленін үшмейші әйіне тұралар деген мағынан етеді. Шуңа өкірі біз бүгін сейлешкен дейтігі әтейш, дини һәм закон тарафыннан рөхсәт ителгән, ягъни мәсәлән, ЗАГС белән иләнешү турында түгел, алар икесе бер өммәттә дип саныйм мин, ләкин иләнешү, иләнешмичә генә торган кешеләр турында, аларның әхлагы турында, алар нормага, мин шуларны әйттем, аларның нормага иләнде дип. Авылда бүген менә ошон килмәгәй, татар авылларында 2 йортның берсендә алар гражданский брак татарлар. Әле тормаганнар ба шулай? Ну, алай тормаганнар юк. Жүргәннәр, жүргәннәрдән жүргәннәрдер, мин әйтәм, ләкин тормаганнар. Шуннан да йөргәннәрдер. Әгәр дә норма булган булса, Ләйлә хәзер соңгы тукталыш дип утырмас иде. Бу норма түгел. Әйтеп киткәнемчә, менә әгәр дә ир кеше хатын-кызга рәсми теркәлмәгән никах тәкъдим итә икән, име ул һичшиксез, димәк ул ират җавапсыз, димәк хатын-кыз үзен хөрмәт итми, димәк анда ни дип әйтә сәбәпләр. Менә кызы килеп чыга, әнише хатын-кыз моны ризалаша. Менә ризалаша. Менә икенче сәбәпләр дә бар аның. Беренчедән юләр хатын-кызлар бар име, теге үз-үзен корбан итү өчен менә шундый җавапсыз иратлар өчен. Менә андый категория хатын-кызлар турында мин хәзер әйтмим. Име, ә бит бар шундыйлар бер тапкыр иләнеп, анда булып кайтканнар. Мәсәлән, тәмле әй бер тәмле әй дип бер тапкыр иләнешкән кешеләр турында әйтәм. Анда булып кайтканнар дигәч, анда кызлар аңлашкан. Әй, уңышсыз тәмамланган. Ул хәзер уйлый, нигә соң әле мин тагын бер тапкыр барып, уңышсыз ризалыкка юлыгыйм дип име, ул анда бармый. Ул менә бар тик менә шундый форма никахны сайлый. Андыйлар да бар бит әле. Менә шундый тагын бер категория бар. Анысы менә яшьләр инде үзенә күрә бер репетиция. Яшәп карый гәле. Килеп чыгармы, юкмы? Паспортка штамп суккач бит инде все. Уйнап карау кебек. Үзенә күрә шулай бит. Яшәп карый гәле. Менә Европада ул яшәп карый гәле дигән әйбер нормаль күренеш һәм анда. Уйнап карап бит. Әдегіз әл Европа көшкенше бір видео алырға бұла, баян алырға бұла, ойнап қарап. Ойнап қарап, нендедір музыкалі инструмент алырға бұла. Хатын біле ойнап қарап алу, нешек бұла? Сіз нешек өлі, сіз біне дейін кіші. Әдегіз әл видео алма қарық, онлар давам етір біз. Европаны бігірек те күн батыр шилерінде еш кішілер үйләнішірге бір де ашықмалар. Чүнке ондан соң ұрылышу процесі фәғет мәшақ
Гадәти шәһәр башта егет белән кыз узаклап очрашып йөриләр. Аннан соң инде хисләре шин булса, һәм алар гомерне бергә уздыру турында уйлый башласалар, алар башта рәсми теркәлмәгән никахта яшәп карыйлар. Бер-берсе белән аларга рәхәтме, уңайлымы икән тикшерәләр. Җәмгыять моңа аңлап карый, ияләшкән инде. Чөнки бүгенге яшь буынын үзе фәкать либераль ата-аналары буын үстергән бит. Бүгенге Европада безнең шагыйрь гадәтләрен саклау максаты алай мөһим түгел. Җәмгыять күбрәк практикаль бәхет турында борчыла. Менә Аллаһ сакласын инде андый бәхетне. Чөнки Европа безнең өчен эталон түгел. Без Европадан булмаган, кирәк булмаган гадәтләре булмаганны да күренешләрне үзебезгә кабатларга тиешме? Менә Европада алар 40 яшькә җитәләр дә, менә мин элгердем ди, һәм бала таба алмый калалар. Менә Европада булам, мин анда мөселман гаиләләрендә генә бала күрәм. Менә европалылар, алар баласыз. Менә бу күренешме? Алар сылтагын бер мәсьәлә. Европада сөйләшә башлагач, шима дөрес аңламаска да мөмкиннәр. Анда бит өйләнешү формасында 2 төре бар. Зөбәйдә ханым, сез дә аңлатып китсәгез, менә белүемчә, беренче этабы сез син өйләнешергә мөмкинсең, сүзләре икенче, әлбәттә. Беренчесендә, димәк, үзләренең мөнәсәбәтләр турында рәсми белгертәләр. Һәм аларның яшәүчеләрнең салым ягыннан дәүләт аларның парлап яшәүчеләренә, димәк, хөрмәт итә, кулайрак күрә һәм һәрбер парлап яшәүчеләргә җиңелрәк булып чыга. Ә икенче этап инде рәсми теркәлү. Монсында инде милек бүленә. Әйдәгез безнең илгә генә кайтыйк. Менә сез әйттегез, анда дидегез, аңа карап яшәүбез дидек. Но анда җаваплылык бар. Беренче этабында үтсәләр дә, әгәр дә әзер булмасалар, ике форма бар. Бездә бу эшли алыр идемез, Бәйдә ханым, ничек уйлыйсыз? Бездә эшли алыр дип хыялланган бик күп әйберләр бар, ләкин берсе дә эшләми. Бездә әле ниндидер хыяллы әйберләр түгел, гамәлдә булган законнарда эшләмәгән очраклары күбрәк. Шуңа күрә мин нәрсә дип әйтер идем, менә билек бүлү турында икенче варианты турында сөйләп уздыгызмы? Бу мөмкин дә безнең алда торган, безнең җәмгыятьнең алдында торган иң мөһим мәсьәлә шул, ул да булса бергә торып караучыларның милек җыеп, шул милекне бүлә алмыйча суд юлында йөрүләреннән гыйбарәт. Менә әгәр сез ул хәлләрне белсәгез, бүген монда нинди эмоционал, психологик яклары турында сөйләп тә утырмас идегез. Әхлак турында иң соңгы вакытта. Турында, әйе. Менә тапшырып алдыннан Рөстәм әфәнде әйтеп узды, инде дә тротуарда әгәр дә тротуарда яшәргә мөмкинлегегез бар икән, тротуарда яшәргә уйлыйсыз икән, сез әлбәттә бернидән дә курыкмыйча мулладан никах укытып яши башларга мөмкин. Әгәр дә сез фатир алып, җир алып, кешешә, өй төзеп, машина алып, күчемсез башка милек алып яши башлыйсыз икән, никахка кермичә сез һәрвакыт белеп торырга тиеш. Милек кем исемендә шуныкы. Ул хатын исемендә икән хатында кала, ир исемендә икән ирдә кала. Менә сез шуны ачык белгәнсез. Ә гарантиясез яшәү куркытмыймы, Луиза? Менә без Европага нитәбез, аңаларга бөтенләй табынырга ярамый. Европа нәрсә ул безнең өчен? Анда әйдәгез алай булаш, анда иратлар, ике ират бергә бер сыер хатын булып язылышалар. Без инде хәзер аларга китмибез. Рөстәм абый, безнең дә гаилә керү үзәге бар, киләләр. Әйтик, җегетнең үзенең фатиры бар. Ул шәһәрдә яши, авыл кызын алырга курка. Ник? Ул бит инде берничә елдан бүлеп алырга мөмкин дип. Менә шул да сәбәп әле. Язылышмас, никах укытмас өчен. Чөнки ул үзенең булган милке өчен борчыла. Мин дәмә, әгәр дә инде алай уйласаң, бу без базардан әлегә дә баягы базардан баян да алмыйбыз, сыер да алмыйбыз. Әгәр дә син шул кешегә иләнгәнсең икән, син ялгыш кансың икән, гафу ит. Теге кафир сүз булмасын, ләкин калдырда чыгып кит, раз син ялгыш кансың икән, за все надо платить. Ну, башында да бер ихлас булырга кирәк, шулай бит. Аңа сәләтле ирләр бездә бик аз. Мин аларны хайран беләмизем. Менә сөп, менә балаларга калдырып сөп китә, әниләргә калдырып сөп китә. Рәхмәт ди. Бу да шуның белән ди. Сез ике мәртәбә чыгып киткән кеше Рөстәм. Әйе, әйе. Ну, өченче мәртәбә чыгып китәргә урыным юк, мин чыгып китмәячәкмен. Ну, сез күпкә киткән ул, бер генә тапкыр була инде анда. Бер генә тапкыр була. Привычкага әйләнгән бит инде Рөстәм абый. Бу инде гадәткә кергән. Фатирлы, машиналы, минем бар нәрсәм дә бар ди. Ир кеше менә әйләнгәндә, минем бер әйбергә дә әйтик күз салмасын ди, ир кешенең дә бар әйбере дә булсын, һәм инде алар шулай килешеп никахлашалар. Беләсез, бу шуннан бер мәсьәлә бар. Никах белән бер-береңне белү диләр.
никах белән генә торган чагында бирү билү дик әйтсә мәсәлә бер ай кой хатын-кыз бар бер әйбәтрәк булырга тырыша гадәттәгедән матуррак булырга тырыша әйдә законлы өйләнешкәннән соң кызыгыз шунда түгелме сиңа менә Ләйлә хатын-кыз булырга тиеш мине башта никах булырга тиеш мине калса аннар соң менә Зөбәйдә ханым әйткән бер ничә айдан инде ул йөгереп барып кушылып китәсең килә Ләйлә сүзләренә менә бу өченче минем теге сәбәп име иделгә таянма иреңә ышанма диләр һәм шуңа күрә теге Сез бүтін романтиканы бітірдіңіз, Луиза, қазір өзіңнің үстіру үшін, өзіңнің тәймен ету үшін, қоясың мәхәббет, қоясың офисер. Мені шу үскен қызлар білен, мен көп сөйләшкенім бар. Мені тау башына мінелерді, онда нәрсе бар деп сұрау берем. Білесіз ма, онда ялғызлық? Ялғызлықтан да артық бір нәрсе болмай. Шулай мына 40% кишилер Луиза білесің ба, түгел мәгълүмәт юқ. Чөнки айрым мына гражданский брак біле тұрушыларына санап булмый, исәпләп булмый. Төрле мәгълүматларга караганда 40% лап яшьләр нәкъ менә шушы никахны кулай күрә. Сәбәпләргә килгәндә, Миназма абый, ничек уйлыйсыз? Бәлки киресенчә, алар шундый зур дәрәҗәдә аларның мәхәббәтләре, аларга хәтта теркәлергә дә кирәкмидер. Бәлки без шушы аспектны алмыйбыздыр. Юк, юк. Мин дини кеше буларак, мин андый нәрсәгә каршы. Әгәр дә син Аллаһ Таала алдындагы ниң танысың икән, никах укыт. Бәхетле бул. Әйе, бәхетле бул бер кемдә сиңа тиге. Бүлешмә ярар, милек турында уйлама, ул вакытта бер нәрсә турында уйламасын бит әле. Менә мин үземнән беләм инде. Ләкин җәмәгать тагын бер-бер бар. Чөнки сез бер-бергезә булмаган. Бер-бергезә юк, чөнки анакыда юк, минеке дә юк. Бергә җыйды. Заманасы да икенче. Ләкин икенче ягы бар. Менә хәзер минем кызларым үстеләр, әйме? Ләкин ялага карап торам. Безнең әйләрдә сырлар. Улым күпме җирдегез? Кайдан бирле җирисез? Җирергә кирәк җәмәгать. Җиру бит ул, йоклау түгел. Ул бит тру түгел. Ну, белергә кирәк берне бер. Бер ел, ике ел җир. Әйе. Һәм димәк әхлакый ягы, әхлак ягы кимеде дип әйтергә була, әхлакый тәрбия кимеде. Ләкин мин бер нәрсә сөендерә мине. Менә мин яшьләрне күрәм хәзер, эшкә җиргән егетләрне күрәм. Хатын-кызлар. Ләкин алар шул дәрәҗәдә менә идеал егетләр. Алар Аллаһ Тәаләне таныйлар, алар бөтен нормаларны беләләр, алар белән сөйләшү рәхәт. Менә шул буынның киләчәге бар. Әтеге бүлешү, тартышу, бүген үзеңә файда изде ул, миңа калса. Ну никах белә торучылар бар. Беләсезме? Менә нихәтле генә җирсәң дә, яшәп карамыйча барыбер кешене белеп булмый. Һәр бер кеше менә бер-берсен ошаткач дип әйтәм. Алар бит яхшылык турында гына уйлыйлар. Һәм инде безнең киңәшебез һәр вакытта да шул уй аларның йөрәгендә һәм аңында булсын. Чөнки һәр вакытта да аны истә тотсалар, алар инде мин уйлыйм, әрләшмәсләр дә, бүлешмәсләр дә, бергә яшәргә умтылырлар. Мин һәрбер яшьләргә әйтәм, ул кешене күрмисең икән, анда ниндидер җан якынлыгы күрмисең, ашыкма дип әйтәсең. Ашыкмагач, бүтән. Ләйлә апаның сүзләре шул тиклем дөрес. Менә мин 10 елдан артык адам белән һава тапшыру эшләгәннән соң шундый фикергә килгән идем. Гаилә ясау ул үзеңне түгел, ә менә яныңдагы кешене бәхетле итәргә омтылу. Шул очракта менә була. Шулай бит, менә сайланган вакытта. Әдәге сөйләп. Мин иргә баш тиеп менсезләнмә. Бу горурлык түгел, монсы оят. Шит ятларга күз салмасын дисәң, син иреңне үзең назлап уят. Хатын начар дип әйтмә, абзый. Син бит аны алган үзең сайлап. Я айрыл, я яхшылап яшә. Баш булырга өйрән үзең җайлап. Ялгыз калсаң әгәр бик кайгырма. Сөйгән ярың булса булсын шатлык. Йылый-йылый парлап яшәгәнче үзең генә булу мең кат артык. Алда ни көтә дип бик кайгырма. Артык борчылмауың кулай булыр. Кыштан соң яз килми калган юк. Ходай ничек яса шулай булыр. Әлбәттә, бу сүзләрдән соң нәрсәдер өстәү кирәкме дә, иң мөһиме мәхәббәт булышып, ай гакылында югалтмас кайды дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнемен булыгыз.